Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Газиз кардаштар, милләттәштәр. Мына ошондой төркем асып ебәрдек. Бында башкорт телендә дин турасында һөйләшәсәкбез. Оялмагыз, кем нинди кимәлдә, кемдер бәлки бөтенләй дин турасында ишетмәгәндер. Кемдер күп еллар буе әле мына намаздалыр. Кемдер кергән булһа, нинди ният менән, кемдер үзе өйрәнә, кемдер туганын китергән, яки бынан алган мәгълүматларда артабан җибәрер өчен. Кыскаһы, бөтәбезгә лә файда булһын ошо төркемдә. Әле төркемдә асып өлгермәдек, кардаштар, төрле фикерләр әйтелә, кемдер әйтә, катындарды, ирҙәрҙе айырайык диләр. Кемдер бында төрле кеше йылды, кем килеп кергәндә белмәйбез дип әйтәләр бит инде. Ләкин без тәвәккәлләйбез, Алла бирһә. Ошо төркемдә яйлап кына дин турасында өйрәнергә тырышайык. Рус телендә төркемдәр бик күп, шуга бында башкорт телендә. Әле бар мана 2022 елда булһа, күп кешеләр дин турасында үзенең телендә өйрәнергә теләй. Таджиктар таджикса, үзбәктәр үзбәксә дигән химак бит. Мана без дә ялап кына ике эште бер юлга апарырга тырышайык. Дин турасында да өйрәнәбез. Бәлки кемдер, мәсәлән, башкорт телен өйрәнергә теләйдер. Кемгәлер теге гомуми мәсьәләләр кызык түгелдер. Дөньялагы ислам дине турасындагы хәлләр, мәсьәләләр, мына нәкъ Башкортстанда булган теге был хәлде яхшырак белергә теләйдер. Шуга мана ошо төркем рәхим итегез, кирегез. Тәүдә бәлки нимәләр аңлашылмаһа ла, бәлки тәртипте бозучылар булыр, белмәйм, чөнки халыкты ла тәрбияләр кирәк бит инде. Шуга яйлап кына иншалла ошонда утырып үсешәйек, башкаларны ла үсештерәйек, үзебез тәртип алайык, тәртипкә утыртайык кешеләрне. Иншалла ошо төркемнең регламентын, тәртибен бында халырбыз. Нисек һөйләшергә, нисәгә тиклем, нинди мәсьәләне күтәрергә, нимәне калдырып торырга дигән хак, буларның барыһы ла буласак, Алла бирһә. Һәм дә теге ирҙәр менән катындар бергә булганга күрә, ирҙәргә лә, катындарга ла әйтеп куям, кардаштар, теге сак кына әҙәпте ныгырак карарга тырышыгыз. Тик ирҙәр алдында яки тик катындар алдында гына һөйләнә торган мәсьәләләр була бит инде. Монда бөтәһе бергә булгас, шуга үзегезнең әйткәндәрегезне уйлап кына, самалап кына һөйләгез инде, кардаштар. Алла бирһә, ошо эште Алла Тәгаләнең ризалыгы өчен эшләп куяйык. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ.